Эфирда жұмға күн яңалықлары исәнмісіз, студияда Роза Хабибулина алға төбә төп темалар турында. Кама Уфугы банкының кіртімшілеріне имениет оқшасын қойдыра башлаганнар. Шалыш мәкәрләре Герман Греф белән очрашты. Бизнес-класс проекты буенча укытуга йомгаклар ясалды. Соңгы китерелгән акышның хәле әле бик әйбәт дип әйтеп булмый, чөнки канатын кисеп алырга туры киләчәк. Битараф булмаган балыкчылар Кама буенда җәрәхәтләнгән акышны тапканнар. Кама Уфугы банкы кіртімшілері имениет төлемнәрін ала башлады. Есігізге төшерәм, кайчандыр элекеге мэр Рифкат Алтынбаев гаиләсенә караганы банкның лицензиясын алдылар. Бу хакта 3 ноябрьдә билгеле булды. Кама Уфугы сайтында язылган мәгълүматка караганда, банк федераль закон таләпләрен үтәмәгән. Мисал өчен, керемнәр легаль булмаган, банкны шикле транзит операциялары башкаруда да гаеплиләр. Хәзер Кама Уфугында вакытлыча җитәкче. Кіртімшіләр үз акчаларын тулы күләмдә кайтара алачак. Түләмнәр киләсе елның 19 ноябрь кадәр башкарылачак. Кіртімшілерге Росгострах банкы бүлекчеләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әмма кредит өчен акча түләүчеләргә саграк булырга һәм ашыгып эш итмәскә киңәш итәләр. Әлеге түләү өчен яңа реквизитлар юк. Пусть оплачивает по старым реквизитам, по тем же, только через корреспондентский счет Банка России и проводят через операциониста вручную, не через банкоматы, не через онлайны. Необходимо обязательно сохранить эти документы, платежный документ. Тулырак мәгълүмат Кама Уфугы банкы һәм кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы сайтларында урнаштырылып барачак. Иминият кертемнәрен кайтару буенча сорауларны кайнар элемтә телефон номеры аша бирергә мөмкин. Исемлектә 1000-гә якын керемче күрсәтелгән. Салым инспекциясында бүген халык аеручыда күп иде. Ил буенча 18-19 ноябрьдә ачык ишекләр көне уза. Декабрь аена кадәр милек салымын түләргә кирәк. Әмма быел хатлар тарату буенча проблемалар туган. Бүген инспекциянең 30 билгече шәһәрдәшләрнең сорауларына җавап бирде. Сәгать иртәнге 9 салым инспекциясында инде алма төшәр урында юк. 1 декабрьгә кадәр җир, транспорт һәм башка милек салымын түләргә кирәк. Әмма күп кенә шәһәрдәшләр хат алмаган. Налог на землю не пришел. На квартиру тоже брала, приходила. Нет налогов. Извещения на землю нет. Никому нет. Все здесь стоят. Мен кеше 4 сәгать басып тордым инде монда. Бүген менә тага килдем инде. Заявление яздым, бүген китердем заявление. Транспортный налог. Килмәде мен машина. Хатлар инде адресатларына җибәрелгән. Аларны салым түләүченең шәхси кабинетында теркәлүчеләр генә алмаган. Чөнки мондый физик затларга белешмәләр электрон вариантта киткән. Ә менә кечкенә күләмдәге милек хуҗаларына мондый хәбәрләрне җибәреп тормаганнар. Әгәр салым күләме 100 сумнан кимрәк икән, бу очракта дагы физик затларга бердәм салым хәбәрнамәләре җибәрелми. Бу салымнар буенча салым түләү вакыты 2017 елга билгеләнгән. Салым түләр өчен чиратта утыру мәҗбүри түгел, барлык операцияларны өйдә килештә башкарып була. Моның өчен шәхси кабинетта теркәлергә кирәк. Логин һәм пароль алу өчен салым инспекциясына мөрәҗәгать итәргә була. Үзең белән паспорт һәм ИНН булуы зарур. Ну, чтобы платить налоги дома, не стоять в очереди. Не знаю, ни пароля, ничего, да. А вы хотели бы пользоваться? Возможно, вот хотела даже узнать, как это. Спрошу у них, да. Салым инспекциясы шимбәдә эшли, белгечләр шәһәрдәшләрне иртәнге 10-нан көндезге 3-кә кадәр кабул итә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 22 ноябрьдә экология министрлыгының Кама буе идарәсендә дә ачык ишекләр көне узачак. Биредә чүплекләр, әйләнә-тирә мөхитнең һәм сулыкларның пычрануы турында сөйләшәчәкләр. Белгечләр барлык сорауларга да җавап бирергә әзер. Идарәгә кичке 4-тән 6-га кадәр җиңүнең 40 еллыгы урамы 64-нче йорт адресы буенча килергә мөмкин. Шәһәр эшмәкәрләре Саклык банкы рәисе белән очрашты, әмма видеоконференция режимында. Бүген Герман Греф эшлекле визит белән Казанга килде. Ул бизнес-класс белем бирү проектына нәтиҗәләр ясады. Татарстан әлеге проектта бушлай катнашты. Бу мөмкинлектән меңләгән чалы эшмәкәре дә файдаланды. Задача, которую перед нами поставил министр экономического развития, это все-таки 100% заполняемость площадей. Дмитрий Пестов, бизнес-инкубатор җитәкчесе, хәзер аңа элеккеге резидентлар урынына яңаларын табарга кирәк. Ул инде аларны җәлеп итү буенча план төзегән. Бу эштә миңа бизнес-класс программасы ярдәм итте, Дмитрий. Прогнозировать процесс привлечения клиентов с достаточно высокой точностью.
да, и этот прогноз, он, конечно, без действия ничего не даст, да, но в любом случае он не берется откуда-то с потолка, то есть, и с этими прогнозами можно работать, я это точно понимаю, да, то есть мы кое-какие вещи проверяли на практике, ну, они, в принципе, работают. Білім беру программасының үстіндегі шунда оқырға бір қойда барырға керек ме? Интернет кына болсын, модульларны өзіңе жайлы вақытта кіріп ұзарға мүмкін. Шалыда 3500-нан артық эшмәкәр офисларда, үйде отырып, хәтта транспортта барғанда да бұл проектта қатнашқан. Программа сатушыларны да, IT-білгішлеріне һәм ірі жетіштірушілеріне де қызықсындырған. Выделяем определенную сферу услуг и производства, потому что это, скажем так, направления, которые максимально настроены на сокращение издержек, на улучшение качества персонала, собственных проектов, то есть улучшение качества ведения собственных проектов. Поэтому я бы выделил именно эти две сферы. Сбербанк һәм Google оешмаларының уртак проекты республикада май айында старт алды. Ярты ел дәвамында Татарстан эшмәкәрләре тәҗрибәле белгечләр җитәкчелегендә онлайн курслар узды. Хәзер укулар тәмамлану ягында. Әгәр республикада проект уңышлы узды дип бәяләнсә, аны Россиянең башка төбәкләрендә дә кулланачаклар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иртәгә шәһәрдә тагын бер гыйбадәтханә ачылачак. 30 Имәни исемендәге мәчет шәһәрнең Мәләкәс аръягы бистәсендә төзелгән. Бу тантанага Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллина һәм бик күп кунаклар килүен көтәләр. 2 катлы кирпеч бинаны 2014 елда төзи башлаганнар иде. Мәчеткә бер юлы 180 кеше сыя. Беренче катта хатын-кызлар, ә икенче катта ир-атлар өчен намаз бүлмәләре урнашкан. Мәчетнең имамы итеп элек Камгаз энергострой оешмасы генераль директоры орынбасары булып эшләгән шәһәр советы депутаты булып сайланган Солихҗан хәзрәт Ганиев билгеләнгән. Канаты сынган аккош үз мәхәббәтен нәкъ менә җәрәхәтләнү аркасында очрата. Яраланган кошны камыда балыкчы күреп ала. Бу хакта ул безнең кайнар элемтә телефонына шалтыратып әйтте. Хәзер аккош ышанычлы кулларда, Тулпар ат һәм спорт мәктәбендә. Без аның хәлен белергә булдык. Яралы кошны очраткач, балыкчы башта өенә алып кайта, аккошның хәле авыр була. Ул ашамый, эчми, авыртулардан сызлана. Тулпар зоопаркына илкәш аны ветеринар карый, беренче ярдәм күрсәтә. Яраланырга может обычно мылтыктан аталар. Пуля эзләре булырга, монда просто ул киселгән шикелле. Пуля просто раздробляет, дробит и китеп бара. Шул пуледа булырга мөмкин. Аннары бит әле кешеләр безнең ерткыч хайваннан дагы булай. Просто куып җитеп сындырырга мөмкин, тотабыз дип сындырырга мөмкиннәр. Аккошлар кышын җылы якка китә, кайберләре Россия суыкларына да түзә. Рики исә зоопаркта аккошка шундый исем кушканнар. Чалыдагы җылы бинада урнашып калды. Җәрәхәт аркасында аның бер канатын кисәргә туры киләчәк. Рики турында Роза кайгырта. Ул кышында сентябрь айында шундый яралану аркасында китергәннәр. Зоопарк хезмәткәрләре алар әле танышалар гына ди, әмма пар буласы инде күренә. Ну, мальчик и девочка уж. Ветеринар вчера его осмотрела и сказала, что это мальчик. А который недавно привезли, она у нас была девочкой. И сейчас уже мальчик и девочка. Для его восстановления нужен покой, чтобы его никто не беспокоил, не тревожил, не заходил к нему. Главное, чтобы возле него была ветеринар и обрабатывал его. Аккошлар белән бер бинада Руди исемле тәвә кышы яши, әлегә ул ялгыз, әмма тиздән аңа да парта булачак ди зоопарк белгечләре. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу якшәмбе, ягъни 20 ноябрьдә сәгать 12-дә география буенча бөтен Россия халкы диктант язачак. Ул икенче тапкыр Рус география җәмгыяте тарафыннан оештырыла. Аның рәисе Владимир Путин. Узган ел Россия президенты бу проектны хуплады. Чаллыда диктантны 56-30 адресы буенча урнашкан 47-нче кадетлар мәктәбендә бушлай һәм аноним рәвештә язырга мөмкин. Теләгән һәркем катнаша ала. Нәтиҗәләре 25 декабрьгә кадәр билгеле булачак. Ит, сөт, бәрәңге һәм башка продуктлар арзан бәядән. Иртәгә шәһәрдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре узачак. 19 ноябрьдә алар 3 нуктада үтәчәк. Сатучылар үзләре җитештергән продукцияны Южный агросәнәгать паркында, Сорман трактында һәм Галиәскәр Камал бульварында тәкъдим итәчәк. Ярминкәләр иртәнге 8-дән көндезге 3-кә кадәр дәвам итәчәк. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам, алдагы елларыгыз файдалы үтсен.